Кайсар Тиберий хакимлегенең 15-нче елында Яһүдиядә Римлы Понтий Пилат идарә иткән чорда өлкә идарәчесе вазифасын Галилеядә Хирут, Итурая һәм Трахунитис өлкәләрендә, аның бер туган кардәше Филипп Abiliнидә Лусани башкарды. Олуг рухани вазифасын Ханнас һәм Каяфәс башкара иде. Шул көннәрдә шүлдә яшәүче Зәкәрия углы Яхьяга Аллаһы сүзе килеп иреште. Шуннан Яхья Үрдүн елгасы тирәсендәге барлык төбәкләрне әйләнеп чыгып, тәүбәгә килүегезнең билгесе итеп, суга чуму юласын үтәгез, һәм Аллаһы сезнең гөнаһларыгызны кичерер дип халыкны вәгазьләп йөрде. Ишагия пәйгамбәр китабында бу хакта булай дип язылган. Шүлдә әнә бер аваз яңгырый, Раббыга юл әзерләгез. Аның барыр сукмакларын турайтыгыз. Һәрбер чокыр тигезләнсен, таулар һәм калку урыннар түбәнәйсен, бормалы юллар турылансын, сикәлтәләр тигезләнсен. Шул чагында барча кешеләр Аллаһының коткаруын күрерләр. Суга чуму йоласын үтәр өчен күпләп килгән халыкка Яхья: "И сез йылан тукымы, башыгызга төшәсе Аллаһы ачу ярсуыннан качып кытыла алырбыз" дигән фикерне кем әйтте сезгә диде. Тәүбәгә килүегезнең ихлас күңелдән икәнен эшегез белән раслагыз. Безнең атабыз Ибраһим бит, котылырбыз дип уйлый күрмәгез. Шуны әйтәм сезгә. Аллаһы әнә шул ташлардан да Ибраһимга балалар бар кыла ала. Агач тамыры янында балта әзер ята. Яхшы җимеш бирмәүче һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Безгә нәрсә эшләргә соң дип сораган халыкка Яхья: "Ике күлмәге булган кеше аның берсен күлмәксезгә бирсен. Ризыгы барлар ашарына булмаган кеше белән бүлешсен" дип җавап кайтара иде. Суга чумдыру юласын үтәр өчен салым җыючылар да килделәр һәм Яхьядан: "Остаз, ә безгә нәрсә эшләргә?" дип сорадылар. Ул аларга: "Тиешеннән артыгын таләп итмәгез" дип җавап бирде. Гаскәриләр дә: "Ә безгә нәрсә эшләргә?" дип сорады. "Бер кемнән дә көчләп янап әйбер алмагыз, хезмәт хакыгыздан канәгать булыгыз" диде Яхья. Халык өметләнеп яшәде. Яхья хакында күңеленнән һәркем Мәсих шул түгел микән дип уйлады. Әмма Яхья аларның барысына булай дип җавап бирде: "Мин сезне суга чумдырам, ләкин миннән кодрәтлерәк берәү килә. Мин аның аяк киеме кайышын шишәргә дә лаек түгелмен. Ул башкарган чумдыру изге рух һәм ут белән булыр. Ындырдагы ашлыкны җилгәрер өчен ул кулына җилгәргеч тоткан. Бодайын айырып келәтенә салыр, ә кибәген сүнмәс утта яндырыр." Яхья шулай халыкка күп нәрсәләр турында үгет нәсихәт биреп, яхшы хәбәрне бәян итеп йөрде. Әмма өлкә идарәчесе Хирут бер туган кардәшенең хатыны Хирудия белән булган мөнәсәбәтләре һәм башка явызлыклары өчен Яхья тарафыннан фаш ителеп, кылган җинаятләренә тагын бер җинаят өстәде. Яхьяны зинданга утыртты. Бар халык суга чуму йоласын үтәгән вакытта Гайсә дә бу йоланы үтәде. Ул дуга кылып торган чакта күк капусы ачылды да аңа күгәрчен рәвешендә изге рух инде һәм күкләрдән: "Син минем сөекле угылым, син минем куанычым" дигән сүзләр яңгырады. Хезмәтен башлаган вакытта Гайсә 30 яшьләр чамасында иде. Кешеләр аны Йосыф углы дип уйлады. Эли углы Йосыфның ата-бабалары шулар: Эли, Маттат, Леви, Мәлки, Яннай, Йосыф, Мәттития, Амоц, Нахум, Хесли, Нәггәй, Махат, Мәттития, Шымгый, Йосых, Йода, Йоханан, Риса, Зерубабел,
Шехалтиил, Нер, Мелки, Адди, Küsam, Элмадам, Ешуа, Илигызыр, Юрим, Маттат, Леви, Шимон, Яһүдә, Йосыф, Йонам, Эль-Яким, Мелеа, Менна, Маттата, Натан, Давыд, Ишай, Абид, Боғаз, Салмон, Нахшун, Амминадаб, Админ, Арни, Хисрон, Перес, Яһүдә, Яқуб, Исхақ, Ибрахим, Терах, Нахор, Сирук, Ригу, Пелек, Гибер, Шелах, Кыннан, Әрпәхшәт, Шем, Нух, Ләмех, Мәтүшелах, Ханох, Еред, Махалалел, Кынан, Энош, Шет, Адәм, Адәм исә Аллаһы угылы.